Борисково һәм техник урамнары арасындагы участок хәзер киң һәм тип-тигез. Мондагы яңаша хәрәкәткә яраклашып, светофорларына юл билгеләрен үзләштерергә генә кирәк. Зур Казан бөҗрасының әлеге өлешен ни дәрәҗәдә тиз төзүләрен тасвирлау өчен бер генә мисал китерүдә җитә. Мәсәлән, март аенда менә шушы якта нәкъ менә бирдәге кебек шәхси йортлар булган. Инде хәзер күргәнебезчә, менә шундый заманча юлдан бер туктаусыз машиналар җилдерә. Әлеге асфальтның беренче катламы гына салынган, икенче катын язга төшәчәкләр. Юл билгеләре әзер инде, яктырту лампаларда эленгән. Мотор да, уңай да, якты да, бөтен дөнья яктырып китте, ачылып китте. Безгә рәхәт, машина белән йөрергә рәхәт. Җәяү дә рәхәт, машина белән дә рәхәт. Шеенде, конечно, яхшы, сүздә юк. Что здесь колхоз был, да что сейчас дорога? Разница есть. Машинада йөрүчеләр Казан үзәгенә хәзер бермә-бер тизрәк эләгәчәк. Элек РКБ ягыннан бу микрорайонга барганда транспорт бәкеләре хасил була торган иде. Бу юл Җиңү проспекты буйлап барып, Кояшлы шәһәр микрорайонын узып, Борисковога турыдан-туры чыгу мөмкинлеген дә бирә. Хәзер юл киң булгач, машиналар күбрәк, но пробкалар да бар әзрәк, конечно. Но җайлы Борисково якларына төшәргә җайлы, бигрәк. Тизрәк, Я уже пару раз проехал. Мин ул юлдан берничә тапкыр үттем. Элек әйләнеп узарга туры килә иде. Хәзер алай ук озак түгел. Зур Казан бөҗрасының икенче чираты 4 миллиард сумга төшә. Акча федераль һәм республика бюджетыннан бирелгән. Мы ждали много лет. Зур Казан бөҗрасын ачу 1969 елдан бирле көтелгән вакыйга. Хәзер Җиңү проспекты ягыннан Елга портына, Тихорецкая урамнарына турыдан гына барып була. Машина йөртүчеләргә юлны сайлау мөмкинлеге бар. Шәһәрнең генераль планында Зур Казан бөҗрасын Горький шоссесы белән тоташтыру каралган. Киләчәккә максатлар шундый. Зур Казан бөҗрасының Борисково һәм техник урамы арасындагы участогы язга кадәр тәҗрибә рәвешендә эшләячәк. Аннан соң юлны тулысынча кулланышка тапшырырга җыеналар. Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.